Соңгы вакытта республикада маллар арасында кой сыйгышлы аурулар күзәтелә. Йорт хайваннарын вирустан саклау өчен нинди чаралар күрергә кирәк? Малларга прививка ясату өчен кая, кемгә мөрәҗәгать итәргә? Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турдан-туры эфиры шушы мәсьәләләргә багышланды. Россельхознадзорның Татарстан буенча идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Идрис Гатин шулай ук тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга җаваплар, ветеринария таләпләрен үтәү буенча киңәшләрен бирде. Без дә студия кунагына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Идрис Мәдәрисович, хәерле иртә. Хәерле иртәләр. Маллар арасында соңгы вакытта нинди аурулар ешрак күзәтелә? Республикада соңгы вакытта безнең инде ауруларга килгән вакытта Сибир төләмәсе дип сөйлибез, инде ул күзәтелә дип бездә ул юк, но без аны һәр вакытта контроль итәбез. Аннары кытыру аурулары. Ул елга туры килмәй, но шуңа карамастан без аны һәр вакытта контрольдән ышкындыра тиеш түгел. Нинди зур читтән килгән аурулар турында әйтеп үтәсем килә, бу дуңгызларның Африка чумасы турында. Бүгенге көндә безнең 11 регионда күзәтелә. Шул исәптән безнең Татарстанда да 40 дуңгызлар арасында Африка чумасы теркәлде. Менә соңгы очрагын тукталып китәсем килә. Бу Яңа Чишмә районы Красновидово аучылар хуҗалыгында. Кышларны алсак инде югары патогенны грипп. Бүген 12 очрагы теркәлде Россия буенча. Безнең былтыргы 20 елны исәпкә алсак, агрофирма Залесны инде мин һәр вакытта мисалга китерәм, 175 мең баш кошны безгә үтереп яндырга туры килде. 85 тонна шул вакытта исәптә әле продукциясендә шушындый очрак булмасын өчен әйтәсе килә, әле сату алулар бара, бөтен җирдә кошлар керә, кошларны алалар, тере кош саталар. Чөнки җәй әйбәт әле көз көнендә кайбер кешеләр тазартып, үзләренә суяр өчен алалар. Шуңа күрә алган вакытта кайсы кем сата, кайсы регионнан кергән, барманың ветеринарий документлары юкмы, шуны онытмасыннар. Сатучыларга инде машинадан сатамы, шулай документсыз маршрутларын иң беренче таләп безнең маршрут согласовать итәргә безнең белән. Аннан соң сарыкларга килгәндә, кәҗәләргә оспа, сарыкларның оспасы һәм кәҗә оспа авыруы бар. Монарга вакцинация ясала. Бүген Костромада һәм Иваново өлкәсендә сарыклар, кәҗәләр арасында менә шушы авыру таралган. Шуңа күрә бу авыруларны безнең таләпләр авыруларга каршы көрәшкәнче профилактика үткәрү җиңелрәк. Онытмасыннар, документлар белән кирәкмәгән җирдән авыру чыккан регионнардан алырга кирәкми. Әгәр инде кемнәрнең каяндыр нәрсә, ниндидер хайван алырга теләкләре бар икән, һәр вакытта алдан или баш ветеринария идарәсенең белгечләренә мөрәҗәгать итәргә, или безнең сайтка кирип карарга һәм безгә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Сыерларда лейкоз авыруын бетерү буенча нинди чаралар күрелә? Бүген көндә лейкоз авыру буенча безнең соңгы 19-20 елда, менә бу елгы елда без лейкоз буенча көрәшне арттырдык. Чөнки 20-21 ел ул безнең как лейкоз авыруына каршы көрәшү елы итеп игълан ителгән иде. Көрәшәләр, күп хуҗалыклар бүген авыру сыерларны тапшыралар. Тапшырмыйча, чөнки безнең бар правительство дибезнең поручение бар. Поручение буенча без карап торабыз. Алабыз, контрольдә тотабыз, каннарын тикшерәбез. 200-ләргә якын бүген безнең санала неблагополучный хуҗалыклар дибез инде. Алар безнең таләпләрне үтиләр. Яңа оздоровить итү план мероприятиеләре бар, комплексный план мероприятиеләре. Шуның тарафыннан һәрбер пункты үтәлә. Чөнки үзегез беләсез, киләчәктә ул инде безнең продукциясын, сауган сөтен
bir kayda ite almaska mümkün. Yurt hayvanların yogışlı avrulardan soqlау şaralarına toqtalsağız idi. En birinci biz aytırıyık, bizim veterinari talepleri, mana sıyır cinsi tuta degen prikaz var da, prikaz mana var 620 kişi de bizim. Anda barsada yazılgan. Anın birinci agrar dinledi bizinde. Dezinfeksiyonlu baryer, san propustniklar, hem çista mal alıp koydu. Her vakitte veterinari, sanitari taleplerini ötegen vakitte bizning müracaatlarga, bizning aytgan bergan ko'rsatmalarga bosh veterinariya bilgishlarining bergan ko'rsatmalarini tugal o'tagan vaqtda bu avrularga kurashuv yengil ham buni buldirmoq yengil. Sarıklarga da şulay sarık tutgan kishiga da, ot asragan kishiga da, tovuq, kush-kurt asragan kishiga da her birisine de bu tiyişli taleplerini ötev mecburi. Çünkü yüzünüz bilesiz, beyeler artıp tura, satıp algan vakitte, hayvanı alıp katkınca anarga gerek bir uslubi. Koya tutasın. Birden bilgiçler, veterinari, mal tabipleri bilgiçleri gerek. Çünkü soňky vakitlarda bizning her bir firmalarga indi birlikte işki makarlar, işkivarlarga alar bitinde kayber kişiler veterinar da tugul, животновод da tugul, zootechnik da tugul, hem hayvan mal arasında işlemeyen kişiler kayberleri ala başladılar. Alar Irak bizning taleplerini ötemeyeceğine, kıska yol bilen tizgine alıp satırga jıyınalar. Bu dürüst tugul, hem bunun geleceği yok. Mallarga türlü avrularga karşı прививка ясату için koya kimge müracaat iterge kirek? Şahsi hocalıklarga müracaat iterge mümkün her bir rayonda, her bir munisipal rayon diye bizinde. Anda var rayonlu veterinarni devlet abidinisi diye bizinde. Veterinarni stansiya, veterinarlar. Onların da her vakitte onların planları var. En birinci mal tutatırgan kişi satıp algan vakitte dokumentsiz almasın. Dokument bilen marşrut bulsun işte. Bizde indi marşrut sağlasavani bizden aşağı öte kaysı o neyse için yasala. Tilese kayam çir bulgan regiondan kirmesin için. Anasın ul her vakitte kontrolde bula veterinari rayondagi veterinari bilgiçliler ona kureler. Merkuriya şavul aformayt etile bizning veterinari sapragan dokumentlar. Anda kurine qayşan qaytkan, niçe baş qaytkan, nindi vaksinatsiyalar yasalgan, hem nindi laboratorni tekshiruvlar o'tkazilgan. Bu bir. İkincisi, olar mecburi alıp qaytkan davrda, men şundan alıp qaytdım. Bugün karantinga qo'yilirga tegish 30 kun. Karantin vakitinde anın özel merapiriyatileri var. Şuşa прививкалар, yana baştan eğer ütkerilmegen bulsa avrularga, yığışlı avrularga indi bu gerekte karata eğitile laboratori tekşirüler ütkerile hem şu vakitte her vakitte veterinari bilgiçleri gözetüde tutar. Әңгәмәгез için рәхмәт. Siz Россельхознадзорның Татарстан буенча идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Идрис Гатин белән әңгәмә карадыгыз.